Кешедә бар нәрсәдә гүзәл булырга тиеш. Йөзе дә, киеме дә, уйлары һәм күңеле дә, дип язган Антон Павлович Чехов. Чыннан да, күңеле матур булган кеше генә матурлыкны, гүзәллекне күрергә һәм тудырырга сәләтле. Юкка гына татар халкы агачны яфрак, ә кешене хезмәт бизи димәгән. Эшләгән эшеңнән тәм табып, шул ук вакытта башкаларны да сөендереп яшәү нинди олы бәхет бит ул. Яраткан эше булып, хезмәт сөйгән кеше генә бу дөньяда үз урынын таба ала. Шундый кешеләрнең берсе Ярчалы шәһәрендә гомер итүче агачны уеп ясау остасы алтын куллы Закиров Фуат абый. Фуат абый, үзегез белән бераз таныштырып китегез әле. Мен өзім туған авылым менің Сабар районы Суабаш авылынан. 1951 жылда тудым мен. Мектепті бітірдім. Башлангыч мектеп Суабаш авылында, мына Килдебек авылында орта білімді бітіріп, армияға кеттім. Армияға кеткенше бір ел урманда эшләдем. Армиядан кайткач тагы урманга кірдім. Анда лифтик булып, техник завод булып эшләдем. Шундан соң 5-6 ел эшләгәч, монда Чаллыга келдім. Чаллыда эшләп башладым. Шунда ясый башладым бай бирләрендә. Агачтан уеп ясау шөгыле белән ничә яшьтән кызыксынасыз? Кичкенәдәнме? Балачактан да булгандыр инде бу. Безнең әти бик оста юл эшкән. Ну, эш белән монда Чаллыга килгәч тотындым мин. Күрәки армияда ясый башлаган идем. Армияда миңа хезмәт иткәндә безнең полигонда хезмәт иттем, ракетный войскада. Шуның полигонның макетын ясап тоттылар миңа. Менә шул макетны ясап бирдем беренче. Балалар тубып, үсә башлагач, алар садикка йөртә башлагач, менә шул садикларга ибре ясый башладым. Аларга сораулар буенча. Күп ибрләр ясадым анда. Менә шул вакыттан башладым. Андан соң әкрен-әкрен ясый башладым. Иң беренчедән үземнең ясаган эшем үзебезгә дип инде менә бу сөйми командарасы ясап шарпадан. Ясый башладым чоналар. Бүгеп итеп битесендә менә чонамында, һәммә чона бар бит менә. Чоналар ясап. Аннан чоналар ясап, от нигә тәгәрмәч ясап карадым. Тәгәрмәч ясап килеп чыкты да, шуннан соң урманлар ясарга инде. Бер 8-9 мәчет ясадым инде. Барсында бүләктә бара мәчетләр үзләренә. Фуат абый, эшләрегезне нинди күргәзмәләрдә күрергә була? Әле булган вакытта менә һәр елны картиналар галереясында уздыралар безнең шагыйрь көне. Анда менә Шайхразиев шуңа вакытта булды. Анда Шайхразиев үзе килә торган һәр вакытта да. Ясаганда иң катлаулы булып тоелган эшегез нинди? Алар барда катлаулы. Эшли башлагач әйбәтләнә җайлана. Мен иң катлаулысы шул Нур Ихлас мәчете булды. Аны менә туры китереп булмый. Бит размерларга кирәк. Төрле яктан фотография төшереп менә кайтып бала җыя-җыя экранга җыеп чыктым мен аны. Нинди агачлар кулланасыз? Төп агач юка агачы. Юка тал агачы. Ну, андан менә зубочисткалар бар бит инде. Алар. Андан мин нигә нәрсә күрсәм шуны җыеп барам мин. Менә бу әйберләр менә бу. Ни бар икән? Кытайдан кайткан бамбук ниләре. Теге нәрсә бар, жалюзилар бар бит әле. Бер күрдем дә алып куйдым әйтеп, кирәге чыгарады. Менә кирәге чыкты. Һәр мәчетләргә дә күрсәтә менә шуны белән әйбер. Аннан соң менә бу имәнли инде. Имән. Шпон дип аталанса. Түбәләр. Сезнеңчә агач белән эшләү остасына нинди сыйфатлар хас булырга тиеш? Сабырлык кирәк. Үҗәтлек кирәк. Үземлек кирәк инде. Ну, отырганда менә эшләп отырганда рәхәт инде шуның белән. Үзеңә бер төрле приятный итеп була. Удовольствие аласың. Канәгать буласың. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Фуат абый. Киләчәктә дә сезнең зауыклы, мотор, иҗади җимешләрегезне күргәзмәләрдә күрергә язсын инде.